Бүгін балаларны яклау көнендә Башкалабыз Казанда нинди күңел ачу чаралары әзерләнгән? Тулырак алдағы язмада. Бүгінгі бәйрәм шараларының иң төп мәйданы Казан Кремле. Бәйрәм сағат 10-да башлана. Биредә без Кремльне яратабыз фестивале узачак. Монда әкият геройлары белән кызыклы уеннар, әдәби ишек алдында шигырь укулар, әлбәттә фән лабораториясыннан фәнни шоулар була дип көтелә. Шулай ук әкият Курчак театры Мактанчык әтәч спектаклен күрсәтә. ЮХИДИ хезмәткәрләре балаларның юл хәрәкәте кагыйдәләрен белүләрен тикшерәчәк. Татмедиа каршындагы мәйданчыкта бәйрәм тантанасы көндезге сәгать 2-дән башлана. Салават күпере, Сабанту, Ялкын журналлары кызыклы мастер-классларда катнашырга чакыра. YouTube'та 20 меңнән артык каралу җыйган Салаватик проекты шәп флешмоб вәгъдә итә. Сәхнәдә Йолдызлык фестивале җиңүчеләре чыгыш ясаячак. 11 сәгатьтә Игенчеләр сарае каршындагы мәйданчыкта сәламәт шәһәрләр балаларга дөрес туклану халыкара форум кысаларында зур гаилә бәйрәме көтелә. Биредә төрле иҗат коллективларының чыгышы, тәмтумнар һәм әлбәттә инде ризык дегустациясе көтелә. 11 сәгатьтә Кәрим Тинчурин паркында Тинчурин театры артистлары катнашында балачак бәйрәме узачак. Аниматорлар, мастер-класслар, уеннар, тәмтумнар һәм әлбәттә инде туңдырма булар барысы да Казан Кремль яр буенда. Биредә тамаша кичке сәгать 4-тә башлана. Шулай ук казанлылар балачак бәйрәмен паркларда, скверларда һәм музейларда билгеләп үтә ала. Ойзилә Батырханова, Тохир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.